в многонациональной стране изучать родной язык или препятствовать этому, это абсолютно недопустимо для страны в целом. Нәтижесі болсын еді ішінің. Мен Иманым Хамид шулай жанам, біздің татар бөлікшесі милли мәдәни мөхтәриясының ішінің түп мәсьәләдә нәтижесі юк. Bu Putin әйткән сүзләренә ул буйсынмый, фактически исенә дә төшермей. Национальная культурная автономия, урысча әйтим тагын, не выполняет это указание президента. Хәзер шуның турында мин фактлар китерергә телим. Нәтиҗәсе минем сөйләшүм була. Эшне неудовлетворительность планырга. Bu урыс мәдәни мөхтәриясенең бу еллардагы. Хәзер фактларга күчәм. Уфада, бөтен Башкортстан Республикасында да татар теле зәгыйфләнгән. Аның урыс башкорт теле белән бер тигез статусы юк. Бер тигез булырга тиеш. Ансыз гына түгел. Башкортстанда татарлар кемендә 2нче урында торалар. Сан буенча. Монда бу тигезлектән мәхрүмбез. Икенче. Нәтиҗәсе моның дәүләт теле булмагач, безгә дәүләттән дә, республика дәүләттән дә ярдәм артык юк. Мисал өчен әйтәм, хәзер милли мәдәни мөхтәрият эшенә бер мәртәбә дә дәүләт органнарына эшләп тәкъдим итмәделәр аларга. Бу бик мөһим нәрсәне. Татар телендә башка телләр белән тигез хокуклы булырга тиеш ди. Уставта милли мөхтәрия уставында республика әйтелгән. Мин уставны кулда тотам. 3нче биттә бер җөмләсен әйтәм. Урысчада язылган. РНК-АТРБ содействует органам государственной власти и местному самоуправлению в разработке и осуществлении программ в области сохранения и развития татарского языка, культуры и образования. Білесізме? Культурның ең бірінші іліші, ең мөһим іліші. Тіл. Ул булмаса, башка биюләр, йырлауларның файдасы артык булмый. Аны сез үзегез дә беләсез инде. Әйтү генә нигәдер уңайсызланасы кайтырган. Шул сораулар булмагач дәүләт органнардан бу мәсьәлә буенча без хәтта телевидениедә татарча юк Уфада хәзер. Учреждениегә килсәк, рәсми рәвештә без татарча сөйләшә дә алмыйбыз. Уфада уртача 400 мең татар яши. Уртача. 400 мең татарга 2 генә мәктәп. Алар рәсми рәвештә татар мәктәбе дип атала. Алар турында әйттеләр. Эшләре бәлки яхшыдыр. Монда директорлар үз чыгышларында әйттеләр. Мәктәп эшләре буенча, мөхтәрият эшләре буенча түгел. Ул 400 мең татарга ул 2 мәктәп җитми генә түгел. Алар татар мәктәбе дип аталса да, алар чын мәгънәдә мин кимсетмим аларны. Урыс мәктәпләре, анда татар теле предмет булып кына керә кайбер классларга. Әйтик, Черниковкада урнашкан 65-нче мәктәптә и хәзер 84-нче мәктәп Сипайлда урнашкан. Алар чын мәгънәдә урысча укыталар. Татар теле атнасына керә 2-4 сәгать. Калганнары бөтенсе урысча үткәрелә. Мисал өчен әйтәм, мин башкорт мәктәбе 20-нче мәктәп, базар янында урында. Башкорт мәктәбе. Анда башлангыч классларда бөтен дәресләре үткәрелә ана телендә, башкортча. Bütün dersler başlıklarda. Haber kile 1 sentyabrdan bu yıl. Onlar planga kiritələr, matematikini başka klaslarda da başkırtça birə başlarda. O gün tügül için əfətkəndə.
Урысчада математика берилер көбрәк латин сүзләре. Аны мен математика профессоры буларак беләм. Шул мөмкин татарчада Мына шуларда шул мәктәпләрдән, нормальный мәктәпләрдән үрнәк алырга кирәк. Монда эшләмәү безнең милли мәдәни мөхтәрәтнең ачык күренә. Булардан шундый мәктәпләр бездә булса иде, күпме кирәк мәктәп? 50 мең чамасы, теге 400 меңнән 50 мең чамасы балалар мәктәпләрдә укыйлар. Уртача. Шул наполняемость дигәне, һәр класста 25-шәр бала укыса да, бу балаларны татарча укытыр өчен уртача кирәк 100 мәктәп. Уфада. Менә әйтик, Черниговкада урнашкан бер Степайловда икенче, Советский районда, безнең Кировский районда, Джонский районда юк. Мин әйтмим, кирәкми воскресный. Воскресный кирәктер кайберләргә, кайбер бәләкәй милләтләргә. Но чын барлыкта ул күз буе алдына хәзер воскресный мәктәп. Ул воскресный мәктәптә укыган, ул институтка кирерлек аттестат зрелости алалмый. Шуның өчен мин анарга калылмый. Мына шуның өчен минем сөйләшем бетте шунда. Тәкъдим, мына безгә бирелгән иде проект. Тәкъдим признать работу удовлетворительной. Мин альтернативу тәкъдим итәм. Работа неудовлетворительная. Чөнки төп мәсьәләсе тел буенча. Эшләмиләр, калганны бию җырлау, ул халыкны дәүләт телен әйтмәде. Рахмәт. Бу сезнең фикерегез